Чао, мен Рамил Шарафиев, сіз TMTV телеканалында музыкаль қаймақ тапшыруын қарайсыз. Бүгін йылдызлы орынларны ашықлайбыз. Жыршыларны концертлардан қала қайда ұшыратырға була, артистлар ял итерге қайда ери, ипләп отырығыз. Біз башлайбыз. Хайратна хит-параттан бір жыршыбыз түшіп қала һәм яңалар үстәле. Бүгін менә Алина Әхмәтшин исемле башқарушы килеп қушылды. Қыз күңеле жырына төшерелгән өр-яңа клибын тәкъдим итә. Бергәләп бәялик. Şiirimlerge çıktı şirmi uğramda yerimin min, uğramda yerimin de min, birravni ko'zlimda min, yuragimda hech tushunmim, suyamda sevimda min. Ну красиво же! Я на него turtugul. Suyamda sevimda o'zim yotlarga da bermayman, yuragimda hech tushunmim, suyamda sevimda min, suyamda sevimda o'zim yotlarga da bermayman. Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызына һәм дә халык артисты Зейнеп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмәймен, серләрем белән серләшмәймен, күрешкәч эндәшмәймен. Хотели снять что-то, спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать? Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермәймен, үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермәймен. Это мое платье. Ты умеешь галстук завязывать? Үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Алина объясняет про какой-то момент. Такой момент. Да, перевод такой. Это все твои. Ялындырмый сөймейлер, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үктермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әллә дә үсеме булсын әллә. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Алдагы катнашучыларыбыз Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Җырчыларның иң яраткан ялайту урыннары ул авыл. Беренче нокта Ризатның туган ягы Саба районы Алан-Елга авылы, икенче нокта Зинираның туган ягы Башкортстанның Караидел районы Хәлил авылына кайтып йөриләр. Яраткан җырчыларыгызны күрер өчен ерак юл үтәргә кирәк дип борчылырга ашыкмагыз. Рамазановларны башкалада да очрата аласыз. Ризат белән Зинирә Әмәт һәм Горки паркында булгалыйлар икән.
Uçkanları yüzlerine kongança Şunu bir oynar idim de Sırların aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Şeşlerimden över irim Kaynar soluşun ürep Benim utlu kışağıma da Gidersin sen de erip Uberiydim seni canım Şaşı tatlı süyüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Kınası yıtkine Bağırkayım canı kayım Mağdurum deyipkine Uberiydim uzak idip Көп тапқыр мінге шақлы Мәңгі ұнтылмасылық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымыны Стилерім аларыға Бірні түгелі көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Сырларымыны Stilerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Хит парадының сірлі 13-ші орнына Әлфине Әзғамова орнаша. Әлфине ханым соңғы араларда гел Башқұртстанда екен. Биредә мине паркларда, үзәк урамнарда күрергә була. Кичләрен Агыйдел буенда йөрергә дә яратам ди җырчы. Әлфине Әзғамова безнең хит парадны дәвам итә. Ак төннәр исемле җырын ул безгә бүләк итәчәк. Tumanlardan küzledim Qara tünde şevlen bayladım Vaktinde sündirdim şemlerim Ulaq tünlerim tumaslık tünler Tansık bulup kaldı köngelde Kerfe kokmi senin kışağında Ezirmen min süzsüz irergen Ulaq tünlerim tumaslık tünler Tansık bulup kaldı köngelde Kerfe kokmi senin kışağında Ezirmen min süzsüz irergen Uzak gittik biz bu uçraşuna Aldan bilip bulmayı bit yazmıştı Aktın жерге qanatların jaydi İki koyunlar yirip kavuştu Ulaq tünlerim tumaslık tünler
әзірмін мен сөзсіз ерерге. Ақ түнерде берген уағдаларны қара түнде яңадан қабатлайым. Қара сүрме тұрқан ақ түнемін бейт, сен генә бит ізіп яраттың. Ол ақ түнер ұмытылмаслық түнер, тансық болып қалды көңілді. Керфек қақмай сенің құшағыңда, әзірмін мен сөзсіз ерерге. Ол ақ түнер ұмытылмаслық түнер, тансық болып қалды көңілді. Керфек қақмай сенің құшағыңда, әзірмін мен сөзсіз ерерге. Керфек қақмай сенің құшағыңда, әзірмін мен сөзсіз ерерге. Музыкаль каймакның 12-нче урынында Ирина Сайфуллина. Ирина Самасыровада үз йорты белән яши икән, гаилә белән янәшәдәге урманда йөрергә яратабыз. Сезон җиткәч гөмбә һәм җиләккә барабыз. Бистә буенча да йөргәләп керәбез. Казанда исә Камал театры һәм Кремль тирәләрендә еш булабыз дип уртаклашты җырчыбыз. Көтмим, берни өмет итмим, язмыш белән күптән килештем. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешем. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Мәхәббәт үтенемин, үземдә үкенемин, яратканга ихлас йөрәктән. Ялгышмаган бердә табалырмы җирдә, яратылган минем кебекләр. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Үтеп китмей кышлар, кире кайтмый кышлар, язлар җитмей җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга
Хит-парадның 11-нче позициясенә Рафис Калимуллин урнаша. Рафисны сез Инстаграмда очрата аласыз. Соңгы араларда ул социаль челтәрләрен бик актив алып бара башлаган. Шулай ук Рафисны Нурлатта күрү мөмкинлеге бар. Җырчы егет туган ягы белән аерылгысыз. Күрешүнең тагы бер варианты TMTV. Хәзер үк экраннар аша Рафис Калимуллинның клибын куеп җибәрәбез. Рәхим итеп карагыз. Yazıları yaz məni, sensiz tağın arı tağ məni. Yanaşımda seni bulmazsan köngül tolu zar məni. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Balkışı, irteleri de tankışı. Mine köklerge kötergen ışın suyulmeyken şoşı. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Yaşı geli ortak bulganı kiskesi yenepkene. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim. Məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Nazlarımı da seni minim, tağlarımı da sen minim. Yazlarımı da seni minim, məhəbbətim illerini de, nazlarımı da seni minim. Музыкаль каймакның тагын бер резиденты Арсен Камакаев. Арсенны кайларда очратырга буласың? Мине Барс Медиа оештырган концертларда күрергә була. Казанга еш килгән инде җырчы. Тумышы белән Арсен Пермь өлкәсеннән, Барда шәһәрендә яши. Янәшәләрендә генә Утар тауы бар икән. Бу Арсенның иң яратып йөри торган урыннарының берсе. Бирдә җәйкене җиләк җыялар, кыш чаңгыда җилдерәләр. Калган ел фасылларында рәхәтләнеп, мәсәлән, һава сулап йөреп була. Син бит иркәм үзеңә караттың.
тұрғанға мен бақытлы, сені ұшыратқанға тұрмышымда янда болғанға мен бақытлы, мені құрмет етіп қадірлеп та сүйіп тұрғанға. Құдай берген түрлі сынауларны иңгә-иңне қойып өттік біз, йөрәкләрдә болған мәхәббәтне ортақ болған бақыт иттік біз. Мин бақытлы, сені ұшыратқанға тұрмышымда янда болғанға мин бақытлы, мені құрмет етіп қадірлеп тә сүйіп тұрғанға. Мин бақытлы, сені ұшыратқанға тұрмышымда янда болғанға мин бақытлы, мені құрмет етіп қадірлеп тә сүйіп тұрғанға. Сүю деген, хөрмәт деген олы хисләрдән, балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдән һәм дә кичләрдән. Мин бақытлы, сені ұшыратқанға тормышымда янда булганга. Мин бақытлы, мине хөрмәт итеп кадерлеп тә сөеп торганга. Сені ұшыратқанға тұрмышымда янда болғанға мин бақытлы, мені құрмет етіп қадірлеп тә сүйіп тұрғанға. Алдағы резидентыбыз жыршы Илсаф. Илсаф Казанның таш кварталларын яратмый. Күңеле тарихи урыннарга тарта. Иске татар бистәсе, Кабаган күле буе, Кремль тирәләрендә еш була. Балаларын музейларга һәм кинотеатрларга да йөртә икән. Башка төбәктән я чит илдән дуслар килгәндә аеруча горурланам. Казаныбызда матур урыннар бик күп. Йөреп чыгарга берәр атна кирәк ди жырчы. Илсафның яратып йөргән маршрутларын билгеләдек, ә хәзер иҗатына күчик. Akkan şişmelerinin su tavuşun yaratam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Olay dip uylamadım, bulay dip uylamadım. Olay dip uylamadım, yaşağım müterdim uylamadım. Yaşağım matur şağım üterdim uylamadım. Su boyunda su eğlene, Tulgana kübeklene, 18'de 19'da var dünyası eğlene. 18'de 19'da var
dünyası eğlene. Olay deyip uylamadım, balay deyip uylamadım. Olay deyip uylamadım, balay deyip uylamadım. Yaş çağım, matur çağım, öter deyip uylamadım. Yaş çağım, matur çağım, öter deyip uylamadım. Şakların gel şokların, senin de öter eli. Olma kebek matur şağın, isine düşer eli. Olma kebek matur şağın, isine düşer eli. Olay deyip uylamadım, balay deyip uylamadım. Olay deyip uylamadım, balay deyip uylamadım. Yaş çağım, matur çağım, öter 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 deyip uylamadım. Öter deyip uylamadım. Әйдәгез дуслашык. Безгә социаль челтәрләрдә кушылыгыз. TMTV-ны YouTube'да, Instagram'da һәм ВКонтакте табыгыз һәм язылыгыз. Биредә иң кайнар шоу-бизнес яңалыклары, клипларның премьерлары һәм тапшырулар. Музыкаль каймакны матур гаилә дуэты белән дәвам итәбез. 8-нче позициядә Салават Минниханов һәм Гүзәлем. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Матео, Луис Альбен, Габриэль Фонтан, Педро Салвадио Минханес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалында. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Özlep ziyarışın, canım diyarışın, yarı ele şirdesin bulgar. Yandarım, ağla yürekne, utlama. Hele karışın, sinde aşık. Aşık miyde, vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandarım, ağla yürekne, utlama. Hele karışım, sinde aşık. Aşık miyde, vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Tügül bir avnede barısıyla güne, yaşısılar kiler kadirler. Күңел бердә туймас, берниләрдә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Yandarım, ağla yürekne, utlama. Hele karışım, sinde aşık. Aşık miyde, vəqdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yandarım, ağla yürekne, utlama. Hele karışım, sinde aşık. Aşık miyde, vəqdələşik mənlə
biz ana yanasha Күзгә күз карашып вәгъдәләр алышык Әйдәле хәерле сәгатьтә Яндырып ала йөрәкне утлымы Әллә карашың Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Яндырып ала йөрәкне утлымы Әллә карашың Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Вот бұлардан да қапет. Молодцы. Габриэл Хантан. Бұл ананасты кім алып келді? Хит парад басқычлары бойынша алға үрмәлейбіз. 7-нче басқышка тормыш җилләре җыры белән Иркә урнаша. Иркә белән сез шушы хит парад кысаларында күрешә аласыз. Берничә мизгелдән аның чыгышын күрә алачаксыз. Реаль очрашуга да озак калмады. 17-18 октябрь Иркә Казанда сольный концертларын башлап җибәрә. Тамашага рәхим итегез. Аяқтан йығып Әйірек бит Кел яна кел тибе Шиллер ялқынын Көшейтәгіне Тұрма шиллері Исә Як-якка өте Түрте Ашық шилкәнлерге Иссінлер әйді Иссінлер шиллер әйді Тұрма шиллері Şiller eyde Yok gerek mi nişitte Taramış belen Süzge süz kilirge Yakın dostlar Köbek bir utarıp Kileştirirge İdi joy tabıp Tırma şilleri ise Yak-yakka öte Türte Aşık şilkenlerge İssinler eyde İssinler şiller eyde Tırma şilleri ise
Музыкаль каймакның 6-нчы урынында автор башкаручы Айдар Тимирбаев. Казанда яраткан урыннарым байтак. Әмәт, Горький, Улицкий паркларында еш булабыз. Кул Шәриф, Бауман урамы, Идел буйларында йөрибез. Әмма барыбер туган авылдан да күбрәк яраткан җир юк ди Айдар Тимирбаев. Шуңа буш вакыты я яллары булдымы, Айдар гаиләсе белән Сабага кайтып китә. Вакытын үз йортларында уздыра икән. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Хит-парадның беренче бишлеген ачып җибәрик. Бу позициядә безне җырчы Айлин каршы ала. Айлинның шәһәр читендәге йортында әле дә ремонт бара икән. Шуңа җырчы бик еш ремонт һәм дизайн кибетләренә йөри. Тагын бер яраткан урыны Казанның яр буе. Биредә сез Айлинны һәр көн кичке 8 белән 9 арасында очрата аласыз. Һава торышы бик начар булган сирәк көннәрдә генә өйдә калам. Су буйларында йөреп кайтмасам, йокым булмый. Күңелгә нидер җитмәгән кебек тоела ди җырчы. Сәгатьнең телләре саный мизгелләрне, көннәрне, төннәрне берәмләп
кырчак кеткен шақта ұзақ тоқтап тұрған сыман келіп жет жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны келді сенің білінгені тамам бүтінлейге ынтыласым келе бір күнім әрет назлы қойыныңда қайнар құшағында сүю шағында еркелеп жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайын икесін һәм мен ұнатырбыз дұняларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны Дүртенче баскычта Камилия исемле башкаручы. Камилия җәмәгать урыннарында йөргә ярата, тандем, Южный сауда үзәгендә еш була, спортзал һәм бию түгәрәген дә калдырмый икән. Кичләрен пан һәм скверларда һава сулап йөри. Мине кеше күп булган урыннар үзенә тарта. Кайвакыт үзем генә басып, халык төркемен күзәтергә яратам дип бүлеште Камилия. Камилия сезнең экраннарда, игътибар белән карыйк. Мин гашыйк булдым сиңа бер күрүдә. Нигә булдым мин яратам, ә син белмисең ничек әйтергә, соң ничек әйтергә. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм, әйтмәсәм үләм. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Әйтә алмыйм,
Алдағы резидентыбыз Зарина Асылкаева. Заринаны сіз күрші креслода көре аласыз. Эш шунда жерше бик нык кино карарга ярата. Һәр пәнҗе шәмбе кинотеатрга премьерларга йөри. Мелодрама, комедия, документаль фильмнарга өстенлек бирә икән. Сеанс беткәч дуслар белән кофейняга барабыз, фильмнан алган тәэсирләр белән бүлешә башлыйбыз. Кайвакыт өйдә кино кичләре уздырам, дусларны һәм барлык якыннарны кунакка чакырам ди Зарина Асылкаева. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныңа үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, шәшкәгә шәшкәләр сыңарым. Йөрәгең эшесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр тиз сула димәсин, алтында байлыкта бер көнлек. Гөлләрен китергән мәхәббәт, шәшәкле сөюен гомерлек. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесен. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Гөлләрең сөюен билгесен. Җырчы Айдар Рақипов бик үҗәт егет, үзенең образы һәм репертуары өстендә тырышып эшләгәне күренә. Егетнең бөтен буш вакыты студияда үтә икән. Студия минем иң яраткан эшләү һәм ял итү урыны. Биредә тынычланам, көч җыям. Яңа җыр яздырып чыкканнан соң миннән дә бәхетле кеше булмый ди Айдар. Тормышлар авыр. Бигәрәктән шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәфәләрне килер өчен, менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык?
килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Кыйып яңгыр яуган чакта, инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бәхетемне килә табасын. Абсолют лидерны атаганчы хит парадның 14 резидентын искә төшерик. Үрелсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә, үземә булсын әле. Серләремне, стиләргә аларга, берни түгел күзләреңә, гашык телен аларга. Томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Гомер дигән елга, тагын алга. Таңнарымы да син минем, язларымы да син минем, мәхәббәтем иллә
янда булганга. Яш чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Син дә гашык мин дә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым. Тормыш юллары исә як-якка үтә, төртә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим. Әйтә алмыйм, сине мин бик тә яратам. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесен. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. 14 позиция иясе дә ачыкланды. Ә музыкаль каймакның беренче урынына Әлфия Шарипова урнаша. Әлфия Мәскәүдә яши. Бирдә аны кайларда очратып була икән. Җырчы Art Cluster исемле вокал мәктәбендә эшли. Магадан я Бланк исемле рестораннарда төшке аш ашый, төсле бульварда да еш була икән. Мине Мәскәүнең төрле паркларында да күрергә була. Еш кына һава суларга чыгам, я ноутбукта үз эшләремне эшләп утырам ди җырчы. Әлфия Шарипованы беренче урыны белән котлыйбыз. Хисле клибын бергәләп карыйк. Аркаларда арып аура
Яраткан җырчыларыбызның маршрутларын ачыкладык. Хәзер инде сез җырчыларны кайда табарга икәнен беләсез. Бар белгәнемне сөйләдем. Шуның белән минем миссия тәмам. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Исемем Рамил Шарафиев. Исән сау булыгыз. Чао.